Татарлар бергә булуны бу йортта һәр вакыт көтәләр. Туган тел моңында кичәләр, без әзер килергә яңадан. Татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, тугандашлар, кардәшләр. Менә без бүген штаб йортында, Мәскәүнең штаб йортында, яңачарак әйткәндә, Милли татар Мәскәү конгрессы бинасында, Таганская метросында штабның 25 елы тууы уңайы белән җыйналдык. Әлбәттә, бу инде беренче котлау гына түгел, беренче көн бәйрәм итү генә түгел, 25 ел иҗтимагый эштә, татар милли эшендә эшләү, үзеңнең йөзеңне саклап калу, милли йөзне саклап калу, башкалабызның Мәскәү каласында, Рәсәйнең уртасында бу бик гаҗәеп, изге, зур эш дип уйлыйм мин. Шуны җиткерәсем килә. Рөстәм Фәиз углы һәм аның командасы Гөлнара Яруллина һәм менә инде 1-2 ел без бәхетле клубы белән килеп бергә эшли башладык. Бик олы зур эш алып бара. 25 ел татар штабына, милли конгресска 25 төрле эш күрсәтик дигән кебек идеялар кертелде. Шундый лозунглар, лозунг дигән сүз әлбәттә бик зур сүз. Монда шын эш кирәк. Газета чыгару, китаплар сатып алып, аларны чыгару, ветераннарга ярдәм итү, конкрет ярдәм, сүз белән генә түгел, кытлау белән генә түгел, шын ярдәм кулы, пакетлар, җомга көннәре, материал ярдәм пенсионерларга күрсәтелде. Һәм дә ки регионнарда, бик күп регионнарда татар милли штабының, ягъни мәсәлән конгрессның филиаллары ачылды. Һәр берсендә милли җанлы, зур йөрәк җанлы, үзенә генә түгел, башка кешеләр турында кайгыртучы кешеләр аларны җитәкләп, халыкны алга таба әйдәп йөри башлады. Нигә кирәк соң бу хәлләр? Нигә кирәк соң бу милли эш дип сорарга мөмкин? Шундый милләтпәрвәр булмаган кешеләр кирәк, бик кирәк дусларым, милләттәшләрем. Чөнки ана телебез онытыла башлады. Мәктәпләр, татар мәктәпләре ишәү иде, һәр берәү генә калды. Ансы да кичкә тын алып бара. Садиклар гомумән югалды. Мин үзем садикта, татар садигында эшләгән кеше, 4 ел эшләдем татар садигында, ә хәзер инде ул юк. Бик кызганыч, бик аяныч хәл. Шуларны яңадан ачырга иде. Кем конкрет ярдәм итә ала? Кем татар курслары алып барала? Балаларны татарча җырларга өйрәтә ала? Рәхим итегез, килегез, хәлдәнчә ярдәм итегез. Милләтебезне юкка чыгармыйк. Чөнки Муса Җәлилләр, Габдулла Тукайлар, Мәрҗәниләр һәм башка күп кенә милләтпәрвәр кешеләребез гасырның башыннан ук зур эш эшләгәннәр. Аларның эшләрен югалтмыйк, юкка чыгармыйк. Халкыбызның канын югалтмыйк, хөрмәтле дусларым. Килегез штабка, килегез Мәскәү милли мәдәни йортына, конгрессына. Зур рәхмәт сезгә. Я поздравляю наш дорогой штаб с юбилейной датой, с днем рождения, с 25-летием. Я желаю только процветать, также собирать татарскую молодежь, татарских аксакалов, и чтобы эта деятельность, она никогда не увядала и только-только процветала. Добрый день. Спасибо Рустам Эфенди, который пригласил уже неоднократно. Я Рустам Эфенди знаю еще с 90-х годов. То есть в 1999 году я работал в религиозном комплексе в Отрадном. Тогда я снимал кинохронику, фото, видео всех мероприятий, которые проходили в этих культовых учреждениях. Рустам Эфенди я видел в тот момент, когда
деловой клуб проводил мероприятие в культурном центре у Баязитова. Мне их рассуждения на выступлениях очень понравились. Они хотели развивать и также обсуждали, как можно помочь татарской общине и как развивать культуру, язык еще в то время. И с тех дней Рустам Эфенди продолжает развивать эту идею и еще расширил. Клуб 16 превратился в штаб татар. Здесь собирались много не только татарские национальные лидеры и грамотные, умные мужчины и женщины. Теперь уже в этом году все переросло на больший уровень, учитывая количество посещающих штаб татар из многих тюркских народов, не только татарской культурной автономии сюда приходят, но и еще и других национальностей. Штаб татар перерос на очень большую глобальную организацию на российском уровне. Теперь это называется Конгресс татар и тюркских народов Российской Федерации. И очень приятно видеть, вот сегодня присутствовал рядом с палестинцем, азербайджанцем, и из Арабских Эмиратов представитель очень хорошие дуа почитал. И помянули очень многих общественных лидеров, которые ушли, покинули наш мир, которых я лично многих знал. Но таков мир, что поделаешь. Нам не надо останавливаться на этом и продолжать дальше развиваться вот эту взятую идею. Рустам Эфенди надо помогать. Я, как председатель культурного автономного Замоскворечья, предложил бы широко отметить 35-летие штаб татар. Теперь он уже, как вы услышали, я вам назвал, называется Конгресс татар и тюркских народов. Я бы предложил провести очень такое хорошее мероприятие глобальное. Туда бы пришли не только татары, но еще и другие тюркские народы, которые бы без переводчиков могли общаться, потому что основа все равно, корень это тюркский язык, татары, башкиры, кумык, например, еще какие-то народности, они и без переводчика понимают друг друга. Почему я об этом говорю? Я служил срочную службу в советское время, 2 по 75 год в Нахичеване. Тогда я удивился, открыл для себя очень большой мир языка. Я общался кумыком без переводчика, азербайджанцем без переводчика. Когда из России нас перевезли через Астрахань в Баку, потом попали в Нахичевань, это для меня очень большое впечатление оставил. И до сих пор я это помню. И очень благосклонно отношусь к тем народностям, потому что некоторые же говорили, молодые придут в армию и будет над вами издеваться. А нет, этого ничего не было. Я, когда стал самым дембелем уже, я также уважительно относился к тем ребятам, которые приходили, молодые, на службу из местных и других республик и областей Российской Федерации. Тогда СССР был. Идея какая? Я бы предложил провести большой концерт, чтобы со сцены выступали знаменитые артисты не только из Татарстана, но и еще из других республик, из Востока, также из кумыков, из других дагестанцев, например, есть хорошие певцы, чтобы они участвовали в этом большом концерте. И зрители придут, также будет сидеть рядом народностей, мусульманские народы будут присутствовать. И такой концерт можно было бы провести. Татарлар бергә булуын бу йортта һәр вакыт көтәләр. Туган
бишәләр. Без әзер